Республикала һаулык мөмкинлеге сикләнгәндәр өчен бушлай реабилитация программа эшләй. Һаумыһыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы һаулык мөмкинлеге сикләнгән балалар һәм үсмерләр өчен республика реабилитация үзәге бүлек итәкчесе Регина Алтынбаева. Регина Гамиловна, һаумыһыгыз. Тәзә программа турында ентекләбрәк һөйләп алып китәйек. Ул касандан эшләй башлана? Гомумән нинди ярдәм, нинди хезмәттәр күрсәтелә уга ярашлы? Өстәмә ярдәм максатыннан Башкортстан министрлыгы тарафыннан Башкортстан Республикасында яшәгән айрым категория гражданнар, инвалидтарга реабилитация күрсәтү буенча сертификаттар буенча программа эшләп килә. Шу программа инде 2023 елда 18 сентябрьнән эшләй башлана. Бұл программа буенча өлкәннәр сертификат буенча реабилитация үтәргә мөмкин. Ничәнче төркем инвалидтарга кагалау? Бұл категория инде ике категорияга бүленә. Беренчеһе инде эшкә яраклы яшьтәге инвалидтар. Олар дәвами рәвештә Башкортстан Республикаһында яшәргә тиештәр. Икенче, өченче төркем инвалид группаһы булырга тиеш. Социаль медицина, профессиональ реабилитация сараларына мохтаҗ булырга тиештәр. Икенче төркем безнең махсус хәрби операцияһында катнашкан һәм Украина территорияһында Донецк, Луганск республикаларында, Херсон, Запорожье өлкәләрендә яраланган катнашучыларга бұл сертификат эшләп килә инде. Олар статуслы хәрби статусы оларны булырга тиеш, запаста булырга тиештәр һәм яки контракт төзегәндәргә кагыла инде бұл категория. Сертификат буенча нинди ярдәм күрсәтелә? Улар медицина ярдәме, психологик ярдәме? Бұл сертификат буенча медицина, социаль, профессиональ реабилитация алырга мөмкин. Шул ук медицина, массаж яки ЛФК бит инде медицина буенча психолог ярдәме алырга мөмкин. Шундайрак менә бұл сертификат буенча ярдәм алырга мөмкин. Суммаһы нинди уның? Суммаһы менә өлкәннәр өчен 52 меңгә якын. Балаларга инде менә балалар үсмерләрдә караһак, унда сертификатның хакы 48 меңгә якын була. 52 меңгә, демәк, шунда медицина ярдәме күрһәтелә. Нинди оешмаларга гомумән мөрәҗәгать итеп була? Бу бары тик дәүләт медицина оешмаларына гына мөрәҗәгать итәргәме? Юк, монда инде дәүләт оешмалары гына түгел, эшкуарларга мөрәҗәгать итәргә була инде. Кемдер менә шулай реабилитация хезмәтен күрһәтәләр. Демәк, уларның исемлеге бар, һездән асыкларга мөмкин. Эш алып бару республика халыкты социаль яклау үзәге тапшырылган. Гаризаларда инде күп функциональ үзәктәр аша тапшырырга мөмкин, онлайнда тапшырырга мөмкин. Касанга тикем тапшырырга бул гаризаны? Өлкәннәргә 30 августка тиклем кабул ителә гаризалар. Оннан инде был елга, оннан инде икенче елга Алла бирһә кабул итә башлаячак бадай. Балаларга инде балаларга үсмерләргә сертификат алалар икән, ата-әсәйләр 3 ай вакытында улар реабилитация үтәргә тиештәр. Балаларга тегез, балаларга ул ниндидер яшь сикләүләре бармы? Ничә яшьтән мөмкин? Балаларның яшь сикләүләре 18 яшькә тиклем. Шулай. Инде 17 яшьтән үтә ул өлкәннәргә бирелгән сертификат менән куллана ала. Гариза язган сакта ниндидер өстәмә документлар юллау я башкаһы кирәкме? Нинди документтар кабул итәләр? Бұл гариза менән
реабилитация буенча индивидуаль программа буларга тиеш. Ул инде федераль дәүләт учреждение медико-социаль экспертизаһына бирелә. Шуннан бирелә. Гариза бирүченең инвалидлыгы билдәләү мәгълүматы буларга тиеш һәм махсус хәрби операциядә катнашучыларның раслау документлары мәгълүматы буларга тиеш. Ветеран таныклыгы буларга тиеш. Һәм ярәхәт, яралану раслау документы буларга тиеш инде. Сертификаттар касандан үткәсенә инә, мәсәлән, 30 августка тигән гарызлар кабул итәгез икән, касан кулларына тапшырыла уларның? Бер атна тапшырыла. Һәм 1 ел дәвамында эшләйме бу сертификат? Был 1 ел дәвамында эшләй. Кулланырга мөмкин димәк бу сертификатыннан. Һеҙҙең үҙәк балалар һәм үҫмерҙәргә шулай уҡ реабилитация тәҡдим итә. Балалар, үҫмерҙәр мөрәжәғәт итәләрме, уларға ниндәй ярҙам күрһәтәһегеҙ? Беҙ республика реабилитация үҙәге балалар һәм үҫмерләр өсөн. Беҙҙең Башҡортостан буйынса бер нисә районда һәм Өфө ҡалаһында урынлашҡанбыҙ. Райондарда Туймазы, Бәләбәй, Бүздәк, Бөрө райондарында һәм Өфө ҡалаһында 2 бүлек бар. Унда инде беҙ балаларға реабилитация, медицина реабилитацияһы күрһәтәбеҙ һәм социаль реабилитация. Һәм беҙҙең Өфө ҡалаһында профессиональ бүлегендә профессиональ реабилитация үтә алалар беҙҙең балалар. Балалар 18 йәшкә тиклем беҙҙә реабилитация үтәләр. Уларның инде медицина буйынса массаж, физиотерапия, врачтарда ҡабул итә, невролог, педиатр, ортопедтар ҡабул итәләр. Улар инде балаларҙың реабилитация направлениеһы бирәләр. Быны педиатр бирә мөғәйен? Педиатр бирә. Йүнәлтмә бирәләр, һуңынан һеҙгә мөрәжәғәт итәләр демәк. Райондарда педиатр үҙәктә бүлектә булмағанда поликлиникаларда бирелә инде. Туранан-тура һеҙгә мөрәжәғәт итеп буламы? Педиатрға мөрәжәғәт итмәйенсә, туранан-тура һеҙҙең үҙегеҙҙән ярҙам һорап? Үҙебеҙҙең менә Өфө ҡалаһында ундай мөмкинселек бар. Һәм шул направление буйынса инде реабилитация бала үтә. Ул инде был медицина реабилитация гына түгел, менә психологтар да бар, беҙҙең педагогический реабилитация тип әйтәбеҙ инде. Педагогтар эшләй, логопед, психологтар һәм беҙҙең үзенсәлекле йүнәлеш профессиональ. Унда инде балалар рәсем төшөргә өйрәнәләр, тегергә өйрәнәләр. Был да шулай уҡ реабилитация? Реабилитация. Был да шулай уҡ реабилитация. Автошколабыҙ бар. Һәм ағастан төрлө фигуралар гына түгел, менә көндәлектә ҡулланған ата-әсәйҙәренә кухняға менә таҡталар да эшләйҙәр, үҙҙәренең кесә телефондарына, подставкаларда. Беҙҙең инде был йүнәлеш балалар ныҡ яратып, был йүнәлеш буйынса йөрөйләр. Шулай итеп, нисектер улар үҙҙәренең мөмкинлектәрен киңәйтә, үҙҙәренең таланттарын асалар. Бында инде беҙ менә хәҙер нисә йыл һайын үҙебеҙҙең выставкаларҙа да эшләйбеҙ. Әлеге ваҡытта менә Милли музейҙа беҙҙең выставка бара. Балалар менә ғаилә йылына бағышланған һүрәттәрен шунда күрһәттеләр. Ата-әсәйҙәр ҙә конкурста еңеп сығып, ошо Милли музейҙа матур күргәзмә әле эшләп килә.
Ондай күргәзмәләр безнең еш булып тора һәм менә конкурсларда уларның конкурслар буенча төрле конкурслар үткәрергә тырышабыз. Балалар, үсмерләр ошо юнәлеш буенча тагы ла социализация үтә бит инде. Шуңа ошо конкурсларда туктатмаска тырышабыз инде. Гомумән балаларның һәм үсмерләрнең һаулыгына бына шундый конкурсларда катнашу, нимәләр эшләү үз кулдары менән ничек ярдәм итә? Бұл енді юнәлеш айрым урын алып тора. Үз-үзен табырга, үз-үзенә бикләнмәйсә, үзен табырга, үзенең талантын асыкларга һәм яшәү көсөн табырга ярдәм итә. Ата-әсәләр инде бұл баланың тырышлыгын күреп, үзләре дә канатланып китәләр. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла республика балалар һәм үҫмерҙәр өсөн реабилитация үҙәгенең бүлек етәксеһе Регина Алтынбаева булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.